Армия генералы Мәхмүт Гәрәев 1923 елның 23 июлендә Шиләбе шәһәрендә татар гаиләсендә дөньяга килә. Әтисе Әхмәт Гәрәев эшче, әнисе Рәхимә Гәрәева күп балалы йорт хуҗабикәсе. Бираздан алар Омск шәһәренә күченәләр. 1930 еллар башларында гаилә башлыгы эш таба алмау сәбәпле Урта Азиягә, Үзбәкстанның Каршы шәһәренә барып урнашалар. Төрле сәбәпләр белән Мәхмүткә берничә мәктәп алыштырырга туры килә. Ул укуын алга таба Ленинабад кооперация техникумында дәвам итә. Аннары шунда Ленинабад шәһәрендә җирле кавалерия полка оркестрына урнаша. Мәхмүт кичкенәдән хәрби тарих белән кызыксына. Суворов, Кутузов кебек бик рус полководецлары турында күп укый, аларга охшарга омтыла. Ярты гасырлык хәрби хезмәт чорында Мәхмүт Гәрәев гади кызыл армиячедән генераль штаб башлыгы урынбасарына кадәр юл уза. Аңа 6 локаль сугыш һәм хәрби конфликтта катнашырга туры килә. Үзенең төп вазифаларын башкару белән бергә ул гомере буе ватаныбызның хәрби тарихын өйрәнә. Бөек ватан сугышы башланырга бер атна калганда Мәхмүт Гәрәев Ленин исемендәге Ташкент пехота училищесына кабул ителә. Курсантлар тизләтелгән тәртиптә әзерләнә. 5 айдан 1941 елның ноябрендә ул инде укчы взвод командиры. 2 айдан яшь офицер выстрел курсларына тыңлаучы итеп кабул ителә. Аннары Көнбатыш һәм 3-нче Белоруссия фронтларында сугыша. Берничә тапкыр яралана. 1945 елның февралендә 5-нче армия штабының оператив бүлеге өлкән офицеры сыйфатында Ирак көнчыгышка җибәрелә. Сугыш ахырына 22 яшьлек Мәхмүт Гәрәев майор дәрәҗәсендәге офицер һәм 6 сугышчан бүләк иясе була. Сугыштан соң 1947 елга кадәр хезмәтен Ирак көнчыгыш хәрби округында дәвам итә. 1950 елда алтын медаль белән Фрунзе исемендәге хәрби академияны тәмамлый. 1950-57 елларда Белоруссия хәрби округында. Мәхмүт Гәрәев хәрби тарих фәне үсешенә зур өлеш кертә. Ул 20-нче гасырдагы кораллы конфликтларга бәйле темаларны өйрәнә. Гаскәрләр өчен төрле ситуацияләрдә файдалана алырлык кулланмалар эшли. 1959 елда генераль штаб хәрби академиясын тәмамлый. 1959-74 елларда хәрби язмыш аны Мәскәүдән кабат Белоруссиягә күчереп куя. Аңа кадәр инде ул Берләшкән Гарәп Республикасында баш хәрби киңәшче штабы башлыгы, шулай ук Урал хәрби округы штабы башлыгы булып хезмәт итәргә өлгерә. 1974-89 елларда генераль штабтагы җитәкче вазифаларда. Тәҗрибәле хәрби башлык бу чорда кораллы көчләрне үстерү һәм илне саклауны көчәйтү белән бәйле гаять әһәмиятле мәсьәләләр белән шөгыльләнә. 1989-90 елларда Әфганстан Республикасыннан Совет гаскәрләренең шикләнгән контингенты чыгарылганнан соң Әфганстан президентының баш хәрби киңәшчесе. 1989 елның 14 ноябрендә аңа армия генералы дәрәҗәсе бирелә. 1992 елдан отставкада. Мәхмүт Гәрәев 1994 елдан хәрби фәннәр академиясе президенты. Ул гомеренең ахырына кадәр шушы постта кала. Хәрби тарих һәм хәрби теория өлкәсендәге эзләнү тикшерүләргә юнәлеш биреп, һәр төрле ярдәм күрсәтә. Мәхмүт Әхмәт улы Гәрәев Татарстанга карата гаять
жылы мөнәсәбәттә булды. Республикада уздырылган әһәмиятле чараларда, фәнни конференциялар, форумнарда катнаша килде һәм соңгы сулышынача үз милләтенә ихлас мәхәббәт саклады. Милли үткәнебез белән кызыксынудан туктамады. Аның яратып әйтә торган шибәр татар кызлары ничек анда? Аларга сәлам әйтегез дигән шаян гыйбарәсе дә гадилек һәм җылылык белән өртелгән иде. Ул 2001 елда Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының хакыйкый әгъзасы итеп сайланды. Республикабыз яшьләрен патриотик рухта тәрбияләүгә зур игътибар бирде. 2017 елның 4 августында Бүтән дөнья Татар конгрессының 6 съездында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов халкыбызның күренекле улы Мәхмүд Гәрәевкә дәүләт бүләге дуслык ордены тапшырды. Мәхмүд Әхмәт улы Гәрәев хәрби фәннәр докторы, тарих фәннәре докторы, профессор, 250-дән артык фәнни хезмәт һәм общевойсковые учения, Фрунзе военный теоретик кебек күп санлы китаплар авторы. Аның иҗатында Маршал Жуков «Величие и уникальность полководческого искусства» китабы аерым урын били. Әлеге хезмәте өчен Мәхмүд Гәрәев 1998 елда Георгий Жуков исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Армия генералы Мәхмүд Әхмәт улы Гәрәев 2019 елның 25 декабрендә Мәскәүдә вафат була. Кабре Мытищедагы федераль хәрби мемориаль зиратта. Казанның бер урамына Мәхмүд Гәрәев исеме бирелә.